Гүлнар апа, біз сіздің телевизор экрандарынан балқып тұрған yüzегізіні, топшыруларыңызны көріп өскен буын. Менә иң элек шуннан башлыйк әле, телевидениега ничек килеп эләктегез? Бик зур рәхмәт, шундай сорау биргәнегез өчен. Беләсезме, менә бүгенге көн белән чагыштырганда, мин телевидение ишеген ачып кергән вакытта, ул вакытта урамнарда татарча сөйләшергә ярамаган чорлар иде. Телевидениенең ишеген ачып керүгә бөтен кеше татарча гына сөйләшә. Менә руслар да, ул минем күңелемә шул кадәр тетрәндергеч, менә бер вакыйга буларак, мөһим вакыйга буларак, минем тормышым өчен мөһим вакыйга буларак кирип калды. Ул вакытта мин килгәндә телевидениедә генеральный директор әйтик Илгиз Калимович Хайруллин иде. Ул вакытта әле Тәвфик Камардинович урынбасар иде. Шулай ук баш режиссер Әхтәм Зарипов иде. Менә мин алар алдында баш ием. Чөнки алар татар теле сагында торган кешеләр. Менә без яшь белгечләр буларак кирдек бит. Алар безне әйтик төртеп тә өйрәтмәделәр. Булай эшлә, тегеләй эшлә. Әмма дә ләкин анда эшләүче барлык әйтик татарның элитасы эшләде дип әйтер идем ул чорларда. Аларның барысының да әйтик сөйләм телләре, татар матур, татар әдәби телендә. Руслар булуга карамаса, бөтен кеше татарча сөйләшә иде. Мин күз алдына күңелемә шундый, вот, бу татар дәүләте икән, миңа монда эшләргә кирәк диде. Менә ишекне ачып керүгә үк. Ак яулыклы апам каршы аладыр ул вакытта. Шунда менә аларның сөйләм телләре, хәтта аларның ашаулары безгә тәрбия бирде. Анда Эмиль Ключерев эшлидер, безнең Ключеревның улы, композитор бит инде безнең татар халкына олуг хезмәт иткән шәхес. Менә аның шулай ук бу бөтен яктан да мәдәният өлкәсен чагылдыра торган иде. Шуңа күрә ул вакытта көчле журналистлар эшли иде. Мин Фуат Бәдретдиновны да әйтәсем килә. Ул иң беренче, мин беренче тапшыруларымны ул минем редакторым булды. Менә соңыннан безнең инде Тәвфик Камардинович рәис булып калды. Әхтәм абый баш режиссер иде. Менә шуннан да алар җитәкчелектән тора бөтен нәрсә. Менә татар телен сакланышы да җитәкчелектән тора. Ул вакытта татар телевидениесе тел сагында торды. Бер вакытны шундый вакыйга вакытында, ул Казанның 1000 еллык чорлары иде. Вакыйга вакытында Төркиядән килгән галим, әлбәттә мин бөтен дөньяда яшәүче татар зыялылары белән аралаштым. Мин аларга бик зур рәхмәтләремне җиткерәм. Менә Надир Дәүләт шундый югары минбәрдән турып шул сүзне әйткән иде. Татар журналистларына мин бик зур рәхмәтле, чөнки алар тел сагында торучылар дип. Бу бит чыннан да шулай. Ул вакытта әйтик, хәзер менә чыгабыз интервью алырга, бөтен кеше татарча дип әйтерлек. Бөтен кеше булмаса да барбер татарча сөйләшүчеләр күбрәк. Элек инде заманында татарча сөйләшүчеләр әйтик берничә генә иде, гуманитар юнәлештә эшләүчеләр генә иде, татар галимнәре генә татарча сөйләшә иде. Бәлки хәзер бит икътисад юнәлешендә дә табылабыз, юриспруденция юнәлешендә дә татарча табылабыз. Шуңа күрә элеккеге чор ул минем өчен татар телевидениесендә эшләгән чорым минем великолепный векка тиңлим мин аны. Татар аларның менә сөйләм телләре, киенешләре, атлап йөрешләре, алар безне менә шулай итеп, алар үзләренең тәрбиясе аша безне белгеч итеп формалаштырдылар. Менә шуңа күрә мин бик рәхмәт. Фаил Мөхәммәтовка да, ул безнең баш редактор иде. Урыны җәннәттә булсын, кызганычка каршы, алар инде күпләре безнең арабызда юк. Менә чагыштырып үтсәгез иде, телевидение журналистларының гади башка журналистлар белән аермасы нинди? Телевидение журналисты, ул бит, ничек дип әйтим, телевидениенең журналисты әгәр дә нечкәлеген аңласа, әйтик, газета ул бөтенесен язырга тиеш. Ә телевидение ул күрсәтеп тә, без комментарий да бирергә тиешле репортажларны. Менә мин бер кайчан да күргәнем юк, әйтик. Гафу итсеннәр мине бүгенге журналистлар, бер кайчан да менә комментарийсыз гына әйтик, хәтер көнендә
әйтик, бөтен сүзен әйтеп тә бетереп булмый бит. Әйтергә ярамаган сүзләр дә бар. Әмма дә ләкин син журналист буларак, әгәр дә син телевизионный журналист икәнсең, син аны күрсәтеп кенә уза аласың. Мин һәрчак хәтер көнен төшерергә җибәрәләр мине. Беләсезме? Бәлки татарлар программасы булганга күрәдер. Телевидение мин бара идем хәтер. Мин операторга әйтә идем. Үземнең операторга. Бер татар зыялыларын төшер. Крупный планнар итеп. И ул миңа теге кайбер вакытта бит инде хәтер көнендә әзрәк халык килә иде. Мин әйтә идем операторга. Миңа татарны күрсәтмә. Күп итеп күрсәт. Ничек итеп күрсәтим? Менә шундый алракурс дип әйтәдер идем. Минем татарны матур иттереп, күп итеп төшерергә дип әйтә идем. Менә шундый мин аңа, ул үтидер иде безнең менә рус телендә эшләүче оператор Владимир Юрков. Миңа бик рәхмәтле. Ул шул кадәр матур иттереп минем һәр татарымны шул кадәр матур итеп төшерәдер ия. Әлбәттә мин үзем дә аларга требовать итәдер идем, әйтик, минем ямьсез татар дип. Ул миңа әйтәдер, менә бит ямьсез иде, ничек төшерим мине? Һәр татарны сәнгать әсәре итеп төшер дип әйтә идем. Бу минем төп нәем иде. Инде ничек дип әйтим? Аларга карата булган бурыч дип әйтикме? Үтенечем иде. Журналист буларак. Мин шуңа күрә дә менә беләсезме, ул бит очраклы рәвештә генә мин татарлар программасын автор алып баручы буларак эшләмәдем. Чөнки мин әйтик 10 ел дәвамында шул җиткерделәр мине менә шушы әйтик телевидениеда эшләгән зыялылар. Алар мине үстерделәр, белгеч итеп формалаштырдылар. Шуннан соң мин үземнең башыма әйтик уйма килде татарлар программасын оештыруны. Менә шуңа күрә как автор и ведущий буларак, алып баручы буларак мин аны 10 ел дәвамында эшләдем. Ягъни мин инде төрле яктан формалашкан гуманитар юнәлештә генә түгел, икътисад юнәлешендә дә, сәясәттә мин бик кызыксынайм, сәясәт юнәлешендә дә мин инде рәхәтләнеп журналистика өлкәсендә йөзә идем. Шуңа күрә ул миңа җиңел булды татарлар программасын оештырып алып бару. Чөнки анда әгәр дә һәр әйткән сүзеңне син үзең аша үткәрмисең икән, ул тамашачы сине күрә. Ул чөнки телевидение ул көзге. Менә көзге алдында син әгәр дә уйламыйча ничектер күңелең аша үткәрмисең икән, ул сизә. Мин от души дип әйтимме, күңелем аша һәр татарның йөрәгенә җитәрлек итеп сөйләшергә тырыштым. Чөнки мин һәр сюжетны үзем аша үткәрдем. Аннан соң әйтәләр, ничек өйрәндегез, әйтик, бар андый сораулар да, әмма мин һәр кеше кайсы өлкәдә булуга карамастан, журналистмы ул, телевизионмы, газетмы, ул әгәр дә үз өлкәсендә эшләмәсә, менә бүген заман бит үзгәреп тора. Телевидениеда бигрәк тә. Телевидение журналисты ул заман белән атламаса, әгәр дә аннан алдарак бармаса, ул эш барып чыкмый. Шуңа күрә мин һәрчак менә бу татарлар программасы, мин читтәге татарлар миннән сорыйлар иде. Мин аларны записывать итеп бирәдер идем дә, аларга җибәрә идем. Мин алардан сорый идем, BBC телерадио корпорацияларның новостен бирегез әле, җибәрегез миңа дип. Алар миңа шуны җибәрәләр иде. Мин аларны карый идем, ничек алар сөйләшә, ничек алар киенә, ничек алар тота эфирда, ничек һәр кадр ничә секунд бирелә. Ничек бирелә. Безне шулай өйрәттеләр. Әгәр дә нинди телдә булуга карамастан, әгәр дә сюжет дөрес корылган икән, әйтик, телевидениеда репортаж, нинди телдә булуга карамастан, тавышын убери, исең кара. И ул синең һәр сорауыңа ул җавап бирелергә тиеш. Нинди милләт булуга карамастан, менә дөрес корылышы шулай булырга тиеш дип өйрәттеләр. Әйтик университетта. Шуңа күрә мин инде аны менә һәрчак шулай итеп кулланып, шулай итеп өйрәндем мин. Без бит инде стажировкаларга бару мөмкинчеге булмады, әйтик мин рәхәтләнеп BBC-нең да стажировка үткән булыр иде, мөмкинчелек булса. Шуңа күрә инде мин шулай итеп өйрәндем. Мин сорадым, алар миңа һәрдаим җибәреп тордылар, мин карап үзлегемнән өйрәндем. Чөнки мин татарлар программасын, әйтик, башка программаларында алып бару юнәлешендә дә
татар халкы артта калырга тиеш түгеллекне аңладым. Чөнки алга барырга тиеш. Һәр җирдә дә шулай. Бөтен өлкәдә шулай. Менә сез әйтеп үттегез, әле генә татарлар ул сезнең авторлык программасы иде. Менә аның инде хәзер башка кулларга калуы сезнең өчен ничектер үкенечле килеп чыкмадымы? Гомумән, менә телевидениедән китүегезнең сәбәбен дә әйтсәгез. Әйе, миңа моны күп сорадылар инде, күп яздылар. Мин ул очырларда язган кешеләргә дә рәхмәтле. Беләсезме, мин бу мәсьәләне куптарасым да килмәй. Кемнедер гаеплисем дә килмәй. Ул кешеләр аны бик яхшы беләләр, ул җитәкчелекләр, дип уйлыйм мин гаепләрен дә. Мин аларның исемнәрен атап, ничектер әйтим, алар миңа лайык түгел. Мин ул эшне Ходайга тапшырдым. Ходай белә, күрә, барсын да тигезләй. Шуңа күрә. Бүгенге көндә мин кай вакытта карайым татарлар тапшыруын. Мин үзем киткәндә, мин бит инде бик күп зыялларны төшердем, бик күп дөнья күләм зыялларны төшердем. Киткәндә тайм-код бар менә безнең иде. Секундлап язып калдырдым. Бөтенесен архивымны тапшырып калдырдым. Мин бит инде сөртеп китмәдем ачу итеп. Юк. Мин күпме хезмәт түккәлгән бит инде, секундка язып калдырдым. Кулланыгыз дидем. Элек тә кулланалар иде. Кулланыгыз рәхәтләнеп дидем. Тайм-код менә секундка нинди кадр, нинди шәхесләр барсын да язып калдырдым. Шуңа күрә рәхәтләнеп кулланыгыз дидем. Бүгенге көнгә кадәр әлбәттә кулланалар, кайберләре сорыйлар, синең кайсы кассетада иде әле шул шәхес дип. Мин бит шушы татар халкыга чын күңелдән хезмәт иттем мин. Чын күңелдән. Мин ялны белмәдем, мин бер нәрсә дә күрмәдем. Мин бары тик эшләдем. Әгәр дә кемнең сүзенә карап, кемнеңдер нәрсәсенә карап мин игътибар иткән булсам, мин аны эшли алмыйдыр инде татарларны. Шуңа күрә мин үземнең кыйблам бар иде, шул кыйблам буенча гына бардым. Бер кемнең сүзенә карамыйча. Әлбәттә, миңа татар зыяллары ярдәм итте. Мин ул программаны оештырган вакытта ук, әйтик, мин үзем белән бергә атлаучы шәхесләр булды. Индус Ризакович ул вакытта Дөнья татар конгрессы җитәкчесе иде. Шул чорларда ачылды бит инде татарлар программасы. Индус Ризакович, Фәрит Уразаев, аннан соң менә консультантлар бар иде минем. Чөнки татарлар программасын эшләргә, ул бит аны әйтәләр информационный жанр, әмма дә ләкин аны бит сәяси программа итеп караган микән, аны бит башка милләттә карый. Татарлар нәрсә сөйли икән дип. Шуңа күрә мин әйтик, дин юнәлешендә дә үземнең консультантлар бар иде. Төрле өлкәдә мин үземнең киңәштәдер теге катлаулы сораулар булганда. Менә шунсыз бөтен программалар шунсыз эшләп булмый. Син аны күреп бетермәскә мөмкин, теге зыялы күрә, сиңа киңәш әйтә. Менә бу ракурсны булай кирәк бирергә, теге ракурсны булай бирергә кирәк дип. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен татар зыялларына. Татар зыяллары булмаса, ул программаны эшләп булмас иде. Мин шулай дип аңлыйм. Менә хәзерге вакытта ул бит инде башка кулларда. Әйе, менә кызганыч. Мин китүгә үк аның хәтта шапкасын үзгәрттеләр. Музыкасын. Беләсезме, аның музыкасында татар халкының бөтен язмышы бар иде. Мин аны хәтта заманча итеп эшләттердем, аранжировкасын эшләделәр аны заманча итеп. Аннан соң мин бирә идем шәхесләрдә, аны теге аңламаган кеше аңламый, аңлаган кеше аңлый. Әйтик, мин бирә идем татар халкының язу үрнәкләрен, үзебезнең тарихны. Беренче гарәп хәрфләре белән татарлар чыга иде. Аннан соң латинча, аннан соң инде кириллицада. Бу безнең язмыш. Язу үрнәгебез. Бу татар халкы язмышы. Менә мин аны, ул бәлки теге аңламаган кеше аңла, әмма дә ләкин мин аны кичкенә генә булса да тонкий мәсьәлә белән мин аны үткәрдем. Шәхесләрне шулай итеп бирә идем. Иң беренче шәхесләрне күрсәтә идем. Чөнки әгәр дә татар безгә рух кирәк. Татар рух булса, без зыялылар аша ул рухны күтәрә алабыз.
Менә безнең шундый зыялыларыбыз булган. Татар халкы шундый рухсыз яши алмый. Беләсезме? Мин шуңа күрә беренче зыялыларны күрсәттем. Менә безнең татар инде. Менә безнең татар бит дәүләтле халык булган. Дәүләт төзегән, башка милләтләргә дә ярдәм иткән. Дәүләт төзүгә. Шуңа күрә сез горурланып йөрерлек. Чөнки татар горурлык хисе югалса татарның, ул бетә, дип уйлыйлар. Менә горурлыкны булдырасым килде. Яшьләрдә бигрәк тә тарихны, мин тарихны күпме дәрәҗәдә белә идем. Белеп бетереп булмый татар тарихын. Ул югалган дип әйтә, әмма дә шуңа күрә мин татар зыялылары белән күбрәк аралашканга, мин тарихны белергә омтылдым. Иң беренче белергә омтылдым, белгәнемне үз татарыма җиткерергә тырыштым. Менә инде. Түкмичә эчми. Мин шул вазифам дип уйладым мин. Шуңа күрә. Татар яшәсен дип тырыштым. Татар теле югалмасын дип тырыштым. Әлбәттә, мин бүгенге көндә дә шул эшне алып барам. Тырышмыйм югалтырга, чөнки югалмаячак та ул. Беркайчан да бетмәячәк. Ул хәтта ул турыда сөйләшеп торуның да кирәге юк. Аны әйтәләр, менә Гаяз Исхакый әйткән. Юк, Гаяз Исхакый алай дип әйтмәгән. Гаяз Исхакый безгә кисәтү генә ясаган. Әгәр дә шулай барса, безнең инқираз булачак дип, ул бит шулай барса дип безгә кисәтү ясаган. Шулай ярамый эшләргә дип кисәтү ясаган. Ул беркайчан да безнең чөнки тамырыбыз нык. Әйдәс, менә чишмәне карагыз. Берне япсалар, чишмә башка җирдән калкып чыга. Татар да шулай. Безнең 1000 еллык тарихыбыз бар. Киләчәк 1000 еллык киләчәгебез дә бар. Шуңа күрә мин ышанам, килер бер көн, әле бәлки безнең дәүләтебез дә булыр. Бүгенге көндә дә безнең бит инде барыбер Казан, ул безнең татарның мәркәзе санала. Бөтен дөнья татары Казанга карап тора. Хәзерге әйтик, барыбер ниндидер күләмдә юк дисәң дә алгарыш бар. Менә хәзер мин метродан килгән идем әле. Менә мин шундый шатланам. Өч телдә әйтелә. Элек әйтик, татарча, русча, беренче русча, аннан татарча, татарчаны кисеп тә калалар. Хәзер кисеп кала алмыйлармы әйтәм, инглизчә аннан соң. Шуңа күрә менә әкрен тем, конечно, әкрен тем бара, әмма дә ләкин ул әкрен булса да бара. Беләсезме, тагын нәрсә бар? Безнең татар халкы шундыйрак ул. Менә без булды бит инде студентлык заманнары, чорлар 90-нчы еллар. Без менә шул моментта күбрәк кулланырга кирәк. Күбрәк эшләр эшләп калырга кирәк. Бәлки ул вакытта эшләп тә булмагандыр, аны бит тоже аңларга кирәк. Менә шундый. Әлбәттә, бүгенге көн әйтик, татар теле кысырыкланган заманда һәр татар җанлы кешесенең ул йөрәк әрнеше. Минем дә шулай ук. Аңа йөрәк әрни. Чөнки беләсезме, киләчәккә карап эш йөртергә кирәк. Мин уйлыйм, менә ул минем шәхси эшем, шәхси уем дип әйтик. Менә без шушы тел, татар телен бигрәк тә мәктәпләрдә кысырыклаган чорларда без дәлилләп күрсәтә алмадык. Икенче Россиядә сан ягыннан икенче урында торган халык, салым түләүче халык. Әйтик, шушы дәүләтнең яшәеше өчен үзенең хезмәтен түккән халык ана телен укытырга хакы юк микәнни? Менә шуны без дәлилләп күрсәтә алмадык. Менә шуның өчен киләчәктә безгә югары минбәрләрдән әйтик, дәлилләп күрсәтер өчен безнең юриспруденцияны яхшы белгән белгечләрне формалаштырырга кирәк. Аларны әйтик, Сорбонна университетларында, элекеге зыялылар кебек, шунда яшь белгечләрне укытып кайтырга кирәк. Татар телен саклар өчен һәм яклар өчен. Менә шундый белгечләр безнең бүгенге көндә кызганычка каршы юк. Без аларны әзерләргә тиешбез. Сәләтле юриспруденцияны бөтен кеше белә алмый. Законнарны бөтен кеше, беләсезме, законнар язылган, әмма дә ләкин аны аңлата белергә кирәк.
Менә без законнарны укыйбыз, әмма дә ләкин аңлата белергә кирәк. Дөрес итеп. Шулай ук Коръәнне дә. Без укыйбыз Коръәнне, ә бит кайбер сүзләрен аңлап бетерә алмыйбыз. Аңлар өчен аны Коръәнне аңлаган шәхесләр кирәк. Менә юриспруденцияда шулай ук. Менә шундый сәләтле яшьләр бар. Әйтик, хукук буенча, юриспруденция буенча белә торган, аңлый торган шул яшьләрне җыеп, моны дәүләт эшләргә тиеш. Шул чөнки башка мөмкинчелек юк. Дәүләт шуны эшләп, әйтик, 5-6 яшьне җибәрергә Сорбонна университетында. Анда бит укыган безнең лидерларыбыз заманында, шәхесләребез укыган. Садри Максуди әйтик укыган. Анда хатын-кызлардан Сара Шакуловалар укыган. Анда бик күп шул Сорбонна университетында укыган. Башка уку йортларында шундый формалаштырга. Именно тел буенча, телне саклау буенча. Менә мин шулай дип уйлыйм. Бу минем шәхсән фикерем. Бәлки ул мөмкинчелек, әмма дә ләкин без моны эшләргә тиешбез. Чөнки хәзер бит шулай гына син дәлилләп күрсәтмәсәң, югары минбәрләрдән, төрле минбәрләрдән ул яшь кеше, әйтик, кирәк икән инглизчә, кирәк икән русча, кирәк икән татарча уланы дәлилләп. Менә шуны мин башыма сыймый. Барыбер без бит инде ике стан ягына ике чирында торабыз, әмма без салым түлибез шушы дәүләткә. Менә мин шушы дәүләткә, әйтик, ул дәүләт яшәсен дип, ул дәүләт булсын дип тырыштым. Әмма ничек инде мин шул дәүләткә салым түләдем, гомерем буе шунда эшләдем. Ничек инде минем телемне шушы дәүләт миңа запрещает. Татар телен укытмаска. Миңа башыма сыймый. Менә шуның өчен безгә аны дәлилләп күрсәтергә кирәк. Менә шу. Аны только безнең яшь белгечләребез дәлилләй ала. Чөнки без, күрәсез, без дәлилләй алмадык аны. Дәлилләп күрсәтмәдек. Менә шуңа күрә мин уйлыйм, бу безнең киләчәгебез. Менә монда якында гына беләсездер, полилингваль мәктәп ачылды. Ул инде 3 телдә укытуны күз уңында тота. Менә андый чыгу юлы дип әйтик инде. Шундый чыгу юлынан ничек карыйсыз шушы проблемадан? Начар дип әйтмәсәм, ул киләчәк. Киләчәк, без әйтик, яшь буын безнең кимендә 3 телне белергә тиеш. Менә без барабыз бит, әйтик, башка җирләрдә булабыз, башка илләрдә булабыз. Барыбер менә әлбәттә ана телеңне белү ул бәхет. Аны аңлаган кеше генә аңлый. Аннан соң менә галимнәр әйтүе буенча, ана карнында чагында ук ул генетика аша бирелә безгә. Әйтик, ана телендә бала сөйләшсә бала, ул аның сәләте күпкә ачыла диләр. Әйтик, мин менә татар телем минем ана телем. Әгәр дә инде әлбәттә мин рус телендә дә шул дәрәҗәдә камил белсәм, инглиз телендә дә, киләчәктә Кытай телен белергә кирәк. Кытай телендә дә мин камил рәвештә белсәм, ул бит миңа файдага гына, зыянга түгел. Шуңа кайбер ата-аналарга мин аптырыйм. Теге татар ата-аналары чыкты бит инде, безгә татар теле кирәкми дигән ата-аналар да булды. Менә хәзердә ул бар бай яңгырашаны. Әмма дә ләкин шуларга аптырыйм, ничек инде син, ул бит синең ата-анаң теле. Ул сиңа бит аманат буларак җибәрелгән. Ничек инде син ата-анаңның аманатын үтәмисең? Аманат бит ул. Минем аманат, ата-бабамнан килгән аманат. Ничек инде син аны үтәм, менә шуны аңламыйлар. Или без аларга аңлатып күрсәтергә кирәк, ул ата-ана аңламый икән. Аңлата белүчеләр юк аларга, аңлатып күрсәткүчеләр юк. Бәлки аларга чыннан да аңлатырга кирәктер. Булай түгел дип, җыеп, аңлатып. Менә татарлар программасы вакытында миңа бит инде регионнарда җиргә туры килде, Россия регионнарында. Дөрес, анда да төрле татарча белмәүчеләр дә бар, әйтик, ата-аналардан начар белүчеләр бар. Әйтәләр иде, кайберләре шундый формат, шундый сүзләр әйтәләр иде. Мин әйтә идем тегеләргә. Менә беләсезме, уйлаганыгыз бармы сез, менә
әти-әнигез сезнең ислам динендә, әйтик, сез телисезме? Сезнең балагыз сезне соңгы юлга ислам динендә озатуын. Аларга аны беркем дә әйтмәгәнче булып, алар шок состояниедә калалар иде. Шуңа күрә син инде татар телеңне дә, гореф-гадәтеңне дә, йолаңны да белергә тиешсең. Белмәсәң, ничек син соңгы юлга кем сине озата? Әгәр дә син үз балаңа аны тапшырып калдырмасаң дип әйтә идем мин. Алар менә шок. Шуңа күрә бәлки ата-аналарны, аларны да гаепләп булмый торгандыр. Бәлки без аларга аңлатырга тиешбездер җыеп. Күренә бит мәктәптә күпме ата-ана әйтик начаррак белә күрсәтергәдер. Аннан соң мин шундый фикер калган иде миндә Зөләйха фильмыннан соң. Киносын эшләгәннәр иде Зөләйханың, Гайс Хакыйның Зөләйха фильмы. Мин әйттем, мин үзем уемча гына менә шуны караган кеше әйтик. Мин аны күрсәтер идем өлкәнрәк класстагы балаларга. Бер сүз әйтмәс идем. Әйдәгез, карыйбыз кино. Карагыз и всё. Кайбер вакытта комментарий кирәк түгел. Халык хәзер бик аңлы, яшьләр дә аңлы. Аларга күрсәтергә генә кирәк. И алар үзләре аңлый. Бүтән бер нәрсә кирәк түгел. Шулай дип уйлыйм. Менә сез телевидение турында сөйләгәндә әйтеп киттегез өлге булырдай шәхесләрне. Шулар арасында Илфат абый Фәйз Абдрахмановны да искә алыйк әле. Әйе. Беләсезме, менә өлге генә түгел, аларның мәктәпләрен булырга кирәк иде. Алар исән чакта. Без менә гел соңга калып татар сөйләгел үзенең сүзен. Соңга калабыз да сөйләгән булабыз. Әйткән булабыз, менә шәхес иде, булай иде, әйтегелә иде дип. Әмма дә ләкин бар андый шәхесләр телевидениедә да бик күп булдылар. Мин әйтер идем, хәзер әйтәм, Илфат ул бик зыялы, үз эшенең профессионалы иде. Андый зыялылар, менә мин килгән чорда әйттем бит, шундый зыялылар безне тәрбияләде дип. Ул килгән яшьләрне тәрбияләй ала иде. Аларның тиешле якка бурып җибәрелмәде. Менә бүген дә соң түгелдер бәлки. Әмма дә ләкин менә без әйтәбез, Флар Тагъзамов журналистикада, татар журналистикасында нишләп аның без журналистлар, үзебез бөтен журналистны тәрбияләгән, белем биргән, әйтик, Флар Тагъзамов безнең. Нишләп аның мәктәбен булдырмаска? Әйтик, Гөлнара Зиннатуллинаның ул яшь балаларны сөйләтә алган, әйтик, яшь балаларның күңелен аңлаган, менә мин үз журналистикада эшләүдә беркемне дә күргәнем булмады, кроме Гөлнара. Гөлнараның нишләп әле мәктәбен булдырмаска? Әйтик, шул ук Илфат, ул бит ораторлык, яшьләрне ораторлык сәнгатенә өйрәтүче. Яшьләрне әйтик, теге алып бару осталыгына өйрәтүче шәхес иде. Зур шәхес иде. Нишләп аның мәктәбен булдырмаска? Әйтик, бу әле менә яңа гына тагын бер шәхесебезне без җирләдек, Рәшит Әхмәтовны, әмма ул бит бөтен дөнья татарларын үзенә җыйган шәхес. Беләсезме, ул улуг татар журналистикасының улуг шәхесе. Нишләп әле аның мәктәбен булдырмаска? Ничек журналистлар, ничек эшләргә тиешлекне? Журналист ничек Галиҗәнәп сүзнең кадерен белергә тиешне? Өйрәтмәскә тиеш. Ягъни, менә мәктәп кенә түгел, ряд программа кирәк. Менә шушы шәхесләрне соңгы юлга озату буенча, әлбәттә, Илфат Абдрахмановны ничек җирләүебезне бик матбугатта булды. Шулай ук киләчәктәге этап. Әйтик, аларның бүгенге көндә без инде аларның хәзер мәңгеләштерү җаен карарга тиешбез. Кем карар? Әгәр дә журналист үзенең журналистларын шулай, әйтик, соңгы юлга озатып, шулай унытып калдырырга тиешме? Юк. Әйтик, Флар Тагъзамов
Фаруқка, әйтик Гөлнара Зиннатуллин, тагын берничә шәхес бар инде, мин хәзер бөтенесен әйтеп бетерә алмыйм. Менә аларны мәңгеләштерү, әйтик мемориал такталар кую, шулай ук алар исемендәге конференциялар уздыру. Менә алар исемендәге бөтенесе исемендәге конференция уздырып, яшь журналистларны, әйтик, каләм тибрәтүчеләрне тәрбияләмәскә. Ничек кенә анда бит татар теленең дә, матур әдәби телен дә сакларга кирәк. Шулай ук сүз кадерендә белергә, өйрәтергә кирәк. Шулай ук ораторский способность та кирәк. Аңа бит бөтен кеше сәләтле була алмый. Аны ача белергә кирәк яшьләрне. Менә ряд программалар кабул итәргә кирәк дип уйлыйм мин. Аларны мәңгеләштерү йөзендә. Бәлки аларга ниндидер ярдәм дә кирәктер, туганнарына, әйтик, чардуганнар бар, ташлар куелу бар. Аларны да менә эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Бу безнең өчен менә без бүгенге көндә аларга инде Туфан абыйның бер сүзе бар иде. Бакый дөньяга күчкәннәр өчен ул инде кирәк түгел дип. Ул кирәк түгел. Ул бит безнең өчен, яшьләр өчен кирәк. Ул менә шулай яшьләрне тәрбия ала бит аны күрә. Беләсезме, күрә. Менә без бит күрдек, мин әйтәм бит, безне күрдек, без күреп кенә тәрбияләндек аларга карап дип. Алар да бит күрә. Ничек син шулай соңгы юлга озатасың үзеңнең. Әлбәттә, Рәшит Әхмәтовны мин бик зур рәхмәтле, кем аны оештырган соңгы юлга дәрәҗәле итеп, мин даже горурланып куйдым, рәхмәт дидем. Күрүгә үк. Аны кем эшләгән, әмма дә ләкин Рәшит Әхмәтовны әйтеп торам бит, бөтен дөнья татар зыялысын үз җанына җыйган шәхеснең исемен бер сүзсез мәңгеләштерергә кирәк. Конференция буламы ул, түгәрәк стәлләр буламы ул, яшәгән йортына мемориал такталармы ул, кабер ташын куюмы ул. Әлбәттә, Илфат Абдрахманның кабер ташын аның йөзе белән куярга кирәк. Аны әйтәләр, ул бит бүгенге 100 еллык түгел, икенче 100 еллыкта бар бит. Алар күрәләр аны, аңа дога булып ирешә ул. Менә шунлыктан да бит безнең элеккеге чордагы бабаларыбыз ни өчен кабер ташлары куярга тырышканнар. Исемен укый, аңа дога булып ирешә. Ансы да бар бит әле. Мәңгелеккә китәсең икән, сиңа дога да кирәк.